Әлхәмдүлилләһи раббил аләмин. Вассалату вассаламу аля нәбиина Мухаммад ва аля алихи ва сахби әҗмәин. Әмма бәгъд, без бүген фә хәрефе белән танышырбыз. Фә хәрефе безнең йомшак хәрефләрдән. Һәм ул инде менә шушы фәтхә, кәсре, дамма булганда да йомшак укылачак инде. Менә монда фә хәрефенең безнең сүз сүз башында язылышы, ул безнең йомшак кына фә дип укыла. Сүз уртасында менә шулай языла. Ул безнең кәсер белән булганда йомшак итеп фи дип укыла. Һәм дамма белән булганда инде сүз ахырында менә шулай языла, фу дип укыла. Фә, фи, фу. Һәм инде сүзләрен укып китерәбез. Фәм. Фәм гарәп телендә авыз. Ягъни безнең сөйләшә торган инде авызыбыз гарәп телендә фәм дип атала. Ягъни русча әйтсәк, рот инде. Фән. Фән ул безнең инде гарәп татар телендә дә бар, гарәп сүзеннән алынган фән. Мәсәлән, шушы тәҗвид фәне, шулай бит. Наука тәҗвиди дип атала, наука дип әйтәләр русча инде. Әмма ләкин фән дигәндә монда инде Гарәп телендә тәшдид куела, фән дип инде. Ягъни хәреф икеләтеп инде. Әле без тәшдидне үтәчәкбез инде. Хәрефне икеләтү дигән сүз. Ләкин фән дигәндә әле бу сәкен генә җитми, ә тәшдид тә булырга тиеш. Фән дип икеләтеп нунны әйтсәк, ул безнең шушы фән, наукага әйләнә инде. Кәф, фәләк, фәләк күк йөзе инде, небосвод дип әйтәләр инде. Кәфәнү, Кәфен, кәфенлек дип әйтәбез бит, кеше күмгәндә без аны кәфенлек белән күмәбез, шулай бит? Кәфенлекне чорнап, кәфенлек белән инде кабергә төшәбез. Менә шулай ул гарәп сүзе. Шушы кәфәнү дигән кәфәнә дигән тамырдан алынган инде, һәм ул менә шулай итеп языла кәфәнү. Нәфәр. Нәфәр гарәпләрдә инде кешеләргә әйтәләр инде. Нәфәр гадәттә бер кеше инде. Менә хаҗга барсагыз, анда кафега ашарга керсән, сорыйлар инде, кем нәфәр антум дип инде, сез ничә кеше дип инде. Вот, нәфәр дип шушы кешеләр санын әйтәләр инде, кешеләргә мөрәҗәгать итәләр инде нәфәр дип. Сәүру, фәүзу. Фәүз дигән сүз ул уңышка ирешү инде. Фәүз. Уңышка ирешү. Русча әйтсәк, успех инде. Фәһму. Фәһму, фәһем ул аңлау, понимание, русча әйтсәк инде. Шулай ук менә фәһем. Элекке китапларда да ул безнең фәһем сүзе кулланыла. Шулай ук Габдулла Тукай, мәсәлән, Каюм Насыйри китапларын карасак, анда шулай ук фәһем дип языла инде. Күрә фәһем ул элеккеге татар сүзендә дә кулланыла, аңлау, төшенү, понимание дип атала инде. Фәһму, фәһем, фәһәмә. Фикру ул фикер. Безнең татар сүзе ул, шулай гарәп сүзеннән алган фикер. Фикру. Менә татар теленең белүнең тагы файдасы шунда, без татар телен яхшы итеп беләбез икән, бигрәк тә элеккеге әдәбиятны яхшы укыйбыз икән, Абдулла Тукай, Каюм Насыйри, Шиһабетдин Мәрҗани, Ризаэтдин Фәхретдин, мәсәлән, шуларның инде китапларын инде. Гомумән инде үзебезнең татар әдәбиятын безгә менә бу гарәп сүзләрен аңларга җиңелрәк, җайлырак булачак инде. Һәм шулай ук үзебезнең әдәбиятны да аңлый башлыйбыз инде. Чөнки бит күп кеше әйтә менә Абдулла Тукайның шигырьләрен укырга авыр, аларны аңларга читенрәк дип инде. Әгәр дә менә шуны гарәп сүзләрен укырга өйрәнеп, словарьлар белән эшләргә өйрәнсәк инде, безгә икеләтә дә инде отышлы булачак. Гарәп телен дә өйрәнәбез, үзебезнең элеккеге мирасны да укырга безгә җиңелрәк була инде. Һәм менә укыганда да ни, гарәп телен өйрәнгәндә дә үземә дә бик җиңел булды, чөнки күп сүзләрне ятлыйсы булмады. Чөнки безнең татар телендә ул сүзләр бар һәм кулланышта шул ук сәгать, сабын анда, дәфтәр, китап, мәчет һәм гарәп телендә дә шул ук. Әмма ләкин теге икенче төрлерәк, мәсәлән, мәчет, мәсҗид дип әйтәләр инде, басым икенчерәк инде. Әмма ләкин мәгънәсе шул ук. Шуңа күрә күп сүзләрне ятларга туры килмәгәч, турыдан-туры аңлагач, күпкә җиңеләйтте шушы гарәп телен өйрәнү. Һәм әгәр дә без дә яхшы итеп татар телен белсәк, безгә дә күпкә җиңелрәк булачак. Шуңа күрә менә бүгенге көндә бит инде балаларга күбрәк тырышабыз рус телен өйрәтергә. Әмма ләкин әгәр дә алар татарчаны да яхшы белсәләр иде, алар шушы гарәп телен өйрәнергә, аларга күпкә җиңелрәк гарәп телен өйрәнүгә бер адым атлаган булырлар иде. Зифру, кифлю, фульфулю. Фульфулю, фульфуль араб телендә борычка әйтелә. Фульфуль. Нәүфәру, нәүфәлү, фәһимә, фәһимә шул ук фәһемнең бер мәгънәгә ия. Әмма ләкин инде русча әйтсәк тә склонениесе аны икенче төрле инде фәһимә. Яфһәму шул ук тамыр инде яфһәму ул аңлый, ифһам син аңла дигән сүз. Ифтәтәнә, яфтәтину, ифтәкәра, яфтәкиру. Тагын бер укып чыгабыз. Фә, фи, фу. Фәм, авыз, фән, фән булды. Кәф, фәләк, фәләк, күк йөзе инде. Кәфәнү, кәфәнлек, нәфару, ул бер кеше дигән сүз. Фәүру, фәүзу, уңышка ирешү, фәһму, аңлау, төшенү, фикру, фикер, зифру, кифлю, фульфулю, борыч, нәүфәру, нәүфәлү, фәһимә, яфһәму, фәһимә. Ул аңлады, яфһәму. Ул аңлый, ифһәм, син аңла. Ифтәтәнә, яфтәтину, ифтәкәра, яфтәкиру. Хәзер без язу рәвешен карап китербез. Фә хәрефе безнең башта инде языла. Ямсезрәк чыкты әле. Матуррак языйк әле. Өстендә инде нокта куябыз инде. Башында языла. Һәм шуңа тоташтырып китсәк була менә болай итеп түгәрәкләтеп. Шулай итеп. Фә, фи, фу. Тагын бер күрсәтәм. Башында шулай түгәрәкләтәбез. Уртада. Хәзер инде гомумән фә хәрефе үзе генә язганда менә шундый була. Хәзер, мәсәлән, авызны язып карыйк. Фәм. Мәсәлән, фәм. Авыз. Шуннан соң язып карыйк күк йөзе. Күк йөзе безнең фәләк булды, шулай бит? Фәләк, күк йөзе. Шуннан соң кәфенлекне язып карыйк. Кәфен. Кәфенен. Кәфенлек була. Һәм менә шулай итеп инде языла тагын бер әйтәм. Шулай итеп түгәрәкләтәбез. Һәм ул фә хәрефе була. Уртада инде шулай итеп түгәрәкләтеп кенә иң җайлысы уртада инде. Һәм ахырдан шулай итеп килә дә түгәрәкләтеп куябыз фә хәрефе. Тагын бер күнегү искә төшерәм, бер дәрестә әйткән идем дә, менә өйрәнгән хәрефләрне шулай ук безгә Коръәнне ачып, гарәп телендә инде Коръәнне алып өйрәнгән хәрефләрне менә табырга тырышырга кирәк. Мәсәлән, бүген фә хәрефен өйрәндек бит инде. Һәм безгә менә Коръәнне ачып карарга кирәк. Менә безнең таныш хәрефләр юкмы икән дип инде. Менә без бүген өйрәндек, мәсәлән, фә хәрефе, эзлибез Коръәннән фә хәрефләре очрамасмы дип инде. Һәм шулай өйрәнгән хәрефләрне дә карасак була. Менә һ хәрефен өйрәндек без. Менә монда х хәрефе. Шулай итеп инде өйрәнгән хәрефләрне безгә карарга кирәк. Менә ф хәрефе монда. Муфтар дигән. Һәм менә шулай итеп карыйбыз монда хәрефе, р хәрефе. Шулай итеп ачып өйрәнгән хәрефләрне менә тагы монда тәфтәру яфтаруна. Менә бу нәрсәсе файдалы бу күнегүнең? Әгәр дә без бер тапкыр да Коръәнне ачып карамыйбыз икән, шушы муаллим сәни буенча гына барабыз икән, безгә Коръәнне хәрефләрне өйрәнеп бетергәч, шушы китапны инде Коръәнне ачабыз икән, каушап калырга мөмкин без. Монда язылыш икенче дип инде. Әгәр дә без һәрбер хәрефне өйрәнгән саен Коръән ачып, әз булса да Коръәннән эзләп карасак, безгә инде шул хәрефләрне танырга, алга китергә инде ярдәм итәчәк. Шуңа күрә әзрәк Коръәнне дә ачып карарга кирәк. Аллаһ Тәгалә безгә һидәят тәүфик бирсен, шушы изге китапны өйрәнеп, мәгънәләренә төшенеп, аның белән гамәл кылып, Фирдәүс җәннәтләренә керергә. Субханакалла бихамдик ва ашһаду ан ла иляха илля анта астагфирука ва атубу иләйк.